بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم مخبات ياسبلغان الله اسم بلان اختبار غزغا بتن دنيا تطرلار كنغرسنن باشخستان وكيلغ باشخستان تطرلار ملي مدني افتنوميسنن بيك اسلام تغليمتنا باغشلنغان ديني اجتماعي برغرامسنن بغنغي شغارلشن تقديم تبس السلام عليكم عزيز ملت سزلرگه Bu mübarak oyunun her gününe Joher Küngül türübizden bir söyüv getirdik. Diledik ki bu muhabbet bilen ağız aşığız. Dualar bilen, salavatlar, tavhidler bilen geldik. Ağızlarınızı şirbetler bilen tatlandırır için. Bir ümit bilen, bir jalasuz bilen geldik. Ramazan'ın bereketi bilen geldik sizlerge. Hürmetli tamaşaçılar, ne kadar şatlık, ne kadar kuvanıştaki. Bugün muhtabar şahslarımız rubrikasında Başkustan Müslümanları Dünya Nazaratı'nın reisi, müftey, yaş galim, Aynur Birgalin Azamat ulu. Hoş geldiniz Aynur Hazret. Rahmat bigdur, tebriklegani gedesun Muhammad Hazrat. Jemlebizge rahat birsen, ya ilahil alamin deyip, silenmegen süs kalmasın ale, millet oturuşunda deyip, dugalar kılmaktabız. Amin, amin Hazrat. Üzgizge mağlum, her gısırının, her devrinin, üzünegine khas meseleleri bar. Hem onlarını, vakitinde, hal itude, hem şul zaman balalarına yüklengen, Gısırlar tüpkülünden, bir eski zamanlardan kilgen bir hakikat. Her devrinin meselesi ol fakirlik, ol gilimsizlik, hem dinsizlik. Buna ahli İslam galimlerimiz bizge şundu fikirlerini kongel türü bizge hatır tartmamızga salalar. Eğer de bir halık, bir millet, öz tarihin bilmese, Anı yaratmasa, bu bahtsız halık. İndi muhtabar şahsların, zor kişilerin bulmagan millette kişisiz halık, indi dinsiz halıkını ruhsuz diler. Mina bizning de ilimiz, vatanımız aldığında şükür iterlik sebeplerimiz var. Bizge Öz gümrümüzde, öz halkımızın, öz devletimizin imanın kürgen nasip eylesi, eyledi. Müne bugünkü sizinle ışıraşuğumuz. Dini meselelerini devlet kuleminde, televizyon kanallarımızda çıkarıp, anı fikirlev bizge nasip eyledi. Müne bu kadar şatlık, bu kadar kuvanıştır bizge diyen duğabızın mağnevi kişi. Aynur Hazret, elbette dini hayatımız, dini turmuş. Ol köp kırılı, hem mine şuşu şaktı ağır vazifanı siz, yaş, kişi bu işke tutundunuz. Halkının, Müslümanlarının, milletinin kümülü gözü sizlerge tıkılgen. Elbette, halk bir Mağnavi hava bulğanın ümit ite, hem kütte. Bir neşe sıravı biz sizge bulaşaq, Aynur Hazret. Bugünkü dini hayatımızın nişkalikleri, hem zaman imamlarımızga, din ehlilerimizge, siz yaş yetekşi bularak nindi talepler uyaşaqsız. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Тау осырақты айтып өтір керек, ол біздің республика бізді дени картинағында, дени көрінішінде бек қатмарлы картина бүгінгі күнге келіп тұрды. Ең түп мәселесі мен ойлайым түгіл, ойлаудан қалмайынды, ол көрінайынды. Ол олы бұвын мінен, олы бұвындан ұң ұртансы бұвын ең. Бәдің мұна шонды нендедір бір ұбушен етіп атылайын ұрысы. Бұл етешеділік.
һәм дә яш булгың килә, һәм дә ниңәлер ошол олылар мен яшьләр арасындагы бер проблема итеп әйтеп булмай, аңламау санлық дип әйтеп тә булмай, әмма уртансы бүген кайдалар югалып калган дип әйтерлек. Ул моны берәй 40, 50, 55 яшьлек бедең актив мусульман хәзрәтләр, имамдар, мугаллимдар бик әз осырай. Мына был бездең ысынап та бер югалтыу. Әмма без шул ук осыракта күрәбез. Бездең 30 яшкә тиклем, 35 яшкә тиклем бик актив мусульмандарды күзәтеп була. Мына 40 яшкә тиклем. Ә 40 яшта мына 45, 50, 55-кә, 60-ка кадәр тиклем бер проблема проблематик бер осыр. Һәм дә күрәбез 60 яшьтән өстәрәк 65, 70, 75, 80 яшьлек мусульман бездең остазларыбыз, актив эшмәкәрләребез бик көслү. Ә уртансы ошол бүген кайдалар ул хулбик хулпан эшләй. Шуның өчен һәт минең мен ризагыгыздыр Мухаммад хазрат, чөнки әйдәгез бүгенге тапшыруды әңгәмәлә үткәрәк, чөнки һәт бездең диния дини мәгишәттә республиканың һәм дә Россияның дини мәгишәтендә иң тәү осыракта бик актив катнашу кабул итәһегез, Мухаммад хәзрәт. Шуны әйдәгез ысынлап та бүген көндә шул әңгәмәлә үтәйек, һәм дә ниндидер бер күп кенә тапшыру караусларга без ошо һорауларды сисеп үтәйек. Айнар хәзрәт, менә әһли ислам галимнәребез һәр адам баласыннан, әлбәттә, дини хезмәткәрләрдән дә, имамнарыбыздан да без яхшыны күрик. Әлбәттә. Әйе. Нашар якларын алар үзләре дә күрсәтәләр. Шулай бит. Менә дин әһелләребезгә, нинди генә буын дин әһелләре булсын, әлбәттә, кешенең эчке мәдәнияте уларның никадәр кайда укыганына карамый, ішкі мәдәниетіне қарай. Міне, мина мағлум болуынша, әхли ислам ғалимдәребіз дин әхілеріне айрыша юғары талап қоялар. Мисал үшін, әгер де бір химия оқытушысы, химиядан башқа бір нәрсе де білмесе де, демек, ол оқытушы химияны да яхшы итіп білмей. Әміне, дин әхілі диннен башқа бір нәрсе де білмесе, димәк, ул динне дә яхшы белми. Мухаммад хәзрәт мына бик матур мисал килтердегез. Бүгенге вакытта күп кенә яшьтәр дә һәм дә мусульмандар да яңылыша дип исәпләйем мин. Чөнки әйтәләр, мына ниндидер бер хәзрәт укып кайтты, берәй сит илдә бик күркәм дини гыйлем алды, һәм дә унан без гыйлем кабул итергә тиешбез. Ниңә һез уны, мәсәлән, күп кенә һезгә имам һымак әйтәләрдер, ниңә һез ул кешене мәсеткә эшкә алмайгыз, ниңә ул дәрес алып бармай, ул минбарда булырга тиеш, уның бит гыйлеме күп дини өлкәһендә дип. Әмма без аңларга тиешбез, гыйлем уны мин уйлайм бүле булмай. Дини гилемгә, фәни гилемгә, гилем ул нимәләр бер дөйем гилем ул. Унда әлбәттә. Уга дини гилем дә керә, мәгишәт гилеме дә керә. Чөнки диндин төп максаты ул безнең гомеребезне дөрес юлдан алып бару һәм дә яңгылайту. Әгәр дә дин безнең гомеребезне катмарлаштыра, безне ниндидер бер проблемаларга алып килеп теркә, яки безнең иҗтимагый һорауларны тагыла катмарлаштырып сиселмәслек, бер ниндидер этник, дини проблемаларга йеткереп конфликттар аса икән, тимәк, был гылым түгел, тимәк, был киреһенсә бер зарар гына. Ә бүген көндә нәкъ Мухаммад хәзрәт без шул әйбер менән килеп эш алып барабыз. Шуның өчен һед әйткәнсә, кай вакыт кеше ул механизмда һымак, уның төрле-төрле яктары бик матур итеп асылган һәм дә камил рәвештә үтешкән, ул дини яктыла белергә тиеш. Шул ук осракта бүген көндә эмоциональ интеллект бик нык зур дәвердә тора. Ул кешеләр менән аралаша белү иң беренче осракта дин эшмәкәрнең, димәк, дин әһелләренең иң беренче вазифасы милләтне, халыкны һәм дәүләтне сәламәтлек ярларына алып чыгу.
Шулай бит. Хазрат, был бит бик зур гилем һәм дә тәҗрибә кирәк. Бул кешенең һәдә әйткәнсә, моны кешенең гилеме ле уңа ярдәм килтерме, әгәр дә аның тәрбиясе булма, хазрат. Безнең диндә ле бул мин бул хәлгә әйләнеп кайттым. Хадис бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмдән хадисе мәгънәһе хиярукум фид дунья ау хайрукум фид дунья мы онотыруым ихтимал хайрун фил ислам һәм исламда ла был дөньялагы яхшы һезнең кешеләрегез исламга кергәс тә иң яхшылары ди. Ул нимәгә гыбарат? Әгәр дә ул бында ябай кеше мак, яхшы кеше булган, гылымлы, иң тә усракта тәрбияле кешеләр менән ул матур мөгамәләт курган, ул мәрхәмәтле, ул каты күңелле түгел. Ана юмарт, шундый кеше ислам кабул итеп, ислам муса яшәһә, ул сактала яхшы. Әгәр дә кеше бул дөньяда каты күңелле, явыз, усал һәм ислам кабул итте, нинди генә гылым алмаган, әгәр дә ул тәрбияләмәй икән үзен, яки бәләкәй сакта, безнең халыкта бар бит инде, әсә хөтү менән кермәгән, инә хөтү менән кермәгән, тана хөтү менән кермәй. Шуның һымак кайгылыр бер моменттарды без азак нинди генә гылым бирмәһәк тә, без уларды уларга бир бите алмайбыз, хәзрәт. Тугры фикер. Айнур хәзрәт. Ни дисәк тә, халкыбызның күзләре, күңелләре, дин әһелләребезгә тикәлгән. Менә булай дип әйтәләр акыл ияләребез. Әгәр дә халык дин әһелен, имамны аңламасалар, бу зур бәлә түгел. Ләкин имам, дин әһеле үз халкын аңламаса, менә бу баш бәләсе, бәләнең бәләсе диләр. Менә карагыз, димәк, моннан шундый чыгынды ясарга кирәктер. Димәк, динебез тормыш дине. Ул һәм динне, һәм икътисадны, һәм сәнгатьне, һәм тарихны, һәм сәясәтне, һәм әдәбиятны, һәм сәнгатьне, һәр нәрсәне әлбәттә эшенә ала. Шуның өчен дә аны без тормыш дине дибез. Әйтегез әле, менә сез урта буын, буын дин хезмәтләребездә ниндидер бушлык, анда әзерлек юк. Яш буын белән әзрәк олырак буын арасында бәйләнеш юк дип. Әлбәттә, бу бер куркыныч нәрсә. Бәйләнеш булмаса, бу бәйләнеш булмаса, гомумән милләт, бу халык үзе дә тормыш сәхнәсеннән төшеп калулары мөмкин. Ул гына да түгел, әгәр дә бер халык, бер дәүләт үзен тәнкыйтьләү кабилиятын югалтса, ул тормыш сәхнәсеннән югалачак. Шул ук милләт башкалардан өйрәнү кабилиятын югалтса да, тормыш сәхнәсеннән югалып калуы мөмкин. Дини хаятында зәгыйфлек булуы мөмкин. Әйтегез әле, менә шушы таләпләргә сез дини назаратыбызның мөселманнар башлыгы буларак, буларга нинди айкау ясыйсыз? Безнең хәзрәте Омар әйтеп калдыра, әгәр дә һез үзегезнең имамдарыгызның артынан иярмәһәгез, ул имамыгызга ла һәләк һәм халкыгызга ла һәләк ди. Һәм дә икенсе яктан карар кирәк. Имам ул ысынлап та тәрҗемәлә аңлата бит инде башлык дигәнде, алга өндәүсе. Һәм дә күп кенә осракта без күрәбез, хәзрәт. Әгәр дә имам эшләгән авыл икән, кала икән, мәсет икән, оның мәсетендә халык кайнап тора, эш гөрләп тора. Түгәр фикер. Әйе, шулай. Без менә бүген көндә бик матур күркәм мәсеттә без. Бул мәсеттә хәзрәт һәр вакыт эш кайнап тора. Турак бармак менән күрсәтеп әйтмәем. Әмма алхамдулилла, бул хәзрәттең эшләгәннең нәтиҗәләре һәм дә дөньяны күрү белү. Һәм икенсе ук мисал килтерәбез. Укып кайткан, дине гылымы бар, гарабча яхшы белә, динде белә дип әйтергә була, әмма мәсҗидендә кеше юк. Ә киренсә, кем менәндер талашкан, кем гәлер аңлатып итмәгән. Һәм дә Куранда ла әйтелә, Алла Тәгалә әйтә, кем гәлер хикмәт бирелә икән, ул кешегә зур хәер бирелә, зур яхшылык бүләк ителгән ди. Лиман утия ла хикмәте,
кемгә хикмәт Алла Тәгалә биргән, тимәк ул бик бай кеше. Чөнки ул хикмәт менән Алла Тәгалә юлына кешеләрне өндәй ала. Әмма хикмәт күбегенә бирелмәгән хәзрәт. Һәм дә хикмәтте мин әйтер инем без тәҗрибәнән олы кешенән ала алабыз. Ул әйтергә тиеш безгә, олы тәҗрибәле кеше. Улым, яш хәзрәт, кил әле монда, эргәмә ултыр. Мына безнең бар бит инде бер мисал. Әйтәләр, хәзрәт кешеләрне йыйган мәсҗидкә аяк кейемләрендә мәсҗид эчендә ултыралар. Яш хәзрәт килгәндә ул һезнең намазыгыз дөрес түгел, һез аяк кейемләрегезме мәсҗид эчендә йөрүегез. Булай турай дөрес булмый. Ә хәзрәт матур итеп нимә итеп җавап кайтара? Минең бурысым кешеләрне мәсҗидкә өйрәтергә, ә һинең бурысың уларны дөрес итеп намаз, ураза, артабан эшләргә өйрәтергә. Шуның өчен без бүгенге көндә аңлау күзлеге менән кешеләргә мәрхәмәтлек мен карарга тиешбез. Күп кенә безнең эшмәкәрләр тәнкыйт күзлеге мен карай. Үзләренә түгел, ә кешеләргә. Һәм без һәр вакыт аңларга тиешбез. Буна мусламаннарга нимә һәм бөтен кешелеккә бүгенге көндә йетмәй. Ул үзенең башы мен аңларга теләй. Ул уйларга тиеш үзен икенче кешенең урынына куеп, уның логикага нисек эшләй икәнен. Шул логиканан сыгып ул үзенең эшләрен курга, ул сакта күп эштер бидең яйгә алынып алга барырны хәзрәт. Әйе. Бу да тугры фикер. Айнар хәзрәт, менә мөкәммәлдер кылган эшләре аның. Акылына җитмәс һич кемнең ди. Бу безнең ислам тәгълиматы турында сүз бара. Ә менә сез дини хаятыбыздагы төрле карашлар, төрле тартышларның булуы турында да әйттегез. Әлбәттә, төрле тартыш, төрле караш булырга тиеш. Ана шул гына кешеләрне хакыйкатькә, дөреслеккә Рәббебез Аллаһка якынлаштыра. Сәламәтлек, иминлек мәйданына шул тартышлар гына чыгара ала. Дип мин аңлыйм. Менә Айнур хәзрәт, тагы да бер нәүбәттәге сорау. Динебез исламда бер илаһи низам, яки бер тәртип дигән сүз бар. Бу безнең әлбәттә иң төп гыйбадәтебез мәчетләрдәге намазларыбызда культура богослужения диләр аны. Шуңа кагыла. Әйтегез әле, Башкортстан җөмһүриятебез буенча, Башкортстанда бик күрәсез, тарихи үзәк дини азраты бар. Менә һәр Башкортстан дини азраты бар. Соңгы дистәмә елларны соңгы елларны без беләбез, күп кенә яшьләрдә, мәдрәсәләрдә, ислам институтларында, университетларында, һәм Россиядан, һәм чит илләрдән укып кайттылар, Аллаһка шөкер. Безнең белгечләребез юк түгел. Ләкин йөзләгән ел буенча Башкортстан, Россия күрәсез, бу дәһрилек дәвлендә аның җире шул калтлары кипкән җир кебек булды, һәм нәрсә килсә, нәрсә яуса, ул шуны сиңдереп барды. Яңгыр белән төрле гылым кирде, төрле тәгълимат кирде, һәм әлбәттә адашучыларда, сатышучыларда булу, булар табигый, булардан тиз генә качып булмас. Менә мәхәлләләрдә бер республиканың, бер шәһәрнең, бер авылның, бер урамның балалары гыйбадәтләрен төрлешә кыла башласалар, яки намазларын төрле тәртип белән. Аның бит ысуллары бик күп. Египетдә ул бер төрле, Сауд Арабстанында өченче төрле, Иранларда өченче, Төркиядә тагы бер тәртип. Ләкин безнең тарихи уйышкан милләтнең хәтер тартмасында күңел түрендә сакланган илаһи низамнар бар. Һәм ул низамны, әлбәттә, ул тәртипне бөек галимнәребез Әхмәт Хади Максудилар, Шиһабетдин Мәрҗәниләр, тагы да күп бөекләребез бер тәртипкә салганнар. Әйтегез әле, менә Башкортстаныбызда төрле төбәкләрдә төрлечә гыйбадәт кылулар башланды. Әбит бер мәсхәптәге, бер милләтнең
бір шәһәрнең, бір авылның, бір урамның, бір гаиләнең балалары без. Буны сез ни белән бәйлисез? Бармы моңардан котылу юллары? Иң беренче әйтеп үтер кирәк, мин эшкә вазифага кергәстә, башкара башлагаста, исемдә безнең мына мәрхүм урынбасар Илдар хәзрәт Өфөнең бөтен имамдарын йыйып, Татарстандан белгесте хәзрәтте килтереп, намаз вакытларын берләштергәйне. Хәтерлим. Хатта намаз вакытлары ике төрлене, Үзәк диния назаратының һәм Башкортстан диния назаратының бер республикала ике төрле намаз вакытлары. Бу бөтенләй акылга һыймаслык эшләр хәзрәт. Моны Аллаға шүкір, бүгінгі күнде біздің намаз уақыттары бір орта, бір іш, бүтін мәсітлерді ұзғарға тырышады, бір уақытта намаз қыларға. Хәмді көп күні іштерді алып бардық, біргеліп ұрада тотау башлауды, хәмді біз екінсі юнәліштер мінен іште алып барабыз, келешуілдер, хәмді хайдиштер, дәлілдер келтірабыз. Намаз ұрада айы ол бірге орда тотуда. Һәм дә без аңларга тиеш бит, күп кенә әйберләр, менә мәсәлән, Сәгуд Гарабстанда айды күрәләр дә, Төркиядә күрмәйләр. Яки Төркиядә күрәләр, махсус рәвештә Сәгуд Гарабстанда күрмәйләр. Һәм дә акай кешеләр бәйләй бит инде ниндидер бер илде үзенең идеологик сәңгелдәге дип, сыганагы дип. Әмма улар аңлап итми, һәр бер илдең бары бер үзенең политик ниндидер бер сәяси максаттары бар. Шуны без аңлатып еткерәбез, һәм дә мисалдарда кай вакыт осыракта ысынапта айды күргән хәлдә лә, күрмәмешкә һалышкан хәлләрдә лә без исбатланык, һәм дә бүген көндә безнең төрле тармак дин кешеләре, мусламаннарыбыз быел моны мәсәлән күмәкләп, бердәмләп, бергәләп байрамды башланык, урада айын тота башланык. Ифтардар бер вакытта, азандар бер вакытта, бул кувандыра. Сәхәр, иртәнге намаз вакыты, Асыр намады, икенде намады бір вақытта. Қайы бір ысынапты қалыларда бұл проблемаға бар бейті. Бір мәске кірхен намад ұқылған, икенсі мәске барған вақыты кірмеген, оны аңла болмай. Әмі исламда шариғатта бір қағида бар. Әгер де бір ұрында өздүрт масхаб таралды екен, әмі ошыл ұрында қадият, ол қазасы қару, ол іштерді алып бару бір масхабта болырға тиеш. Ол бүгін күнде бик күп нык таралган ниндидер неме деп аталалы ул раджих каул дип әйтәләр. Ул күпселек галимдар менән әйтелгән фикер ошо дөресрәк дип. Әмма шул ук осыракта ла кадият мәсьәләләре, тәртип мәсьәләләр бер мәзһабка гына нигезләнергә тиештер. Бул эштә бүтән дөнья мусламаннары бер хүзле. Ул булган шулык Сәгуд Гарабстаны, ул булган Төркия, ул булган Индонезия, Малайзия, нинди генә ислам дәүләтләре бар, бул мәсьәлә улар бер хүздән бул карарды кабул иттеләр. Шуның өчен безнең регионда төрле тармак мусламан дин әһелләрен һәм дә галимдарын сакырдык без. Былтыргы елда булды, һөйләшү үтте. Хәзрәтләр бар ошондой юнәлеш, бар ошондой юнәлеш. Әмма тәртипте бер юнәлештән алып барырга тиешбез. Без бер кулдан тавыш бердек, ханафи мәзһабыбыз буенча без ошо бөтен байрамдарыбызды, йолларыбызды һәм дә кадият мәсьәләләрен алып барырга дип. Әмма шул ук осыракта бар икенче мәсьәләләр. Намаз укыу рәвеше, кемдер кулларын куя бер төрле, кемдер икенче төрле, кемдер зикерде фарыз намаздан укый, кемдер сүннәтләрне көтүп торал адагынан укый. Бүген көндә мин Нурмухаммад хәзрәт менән һөйләп, унан әйткәндәрен әйтеп калдырыным. Ул мөфти һымаграк әйтеп калдырды. Без тотып киләбез бул һорауды, әмма заман шаукымына без каршы тора алмайбыз ди. Чөнки бүген элек әгәр дә безнең илдә тик үзебезнең генә халык бер генә мазхабты тотты, бүгенге көндә безнең студентлар гараб илләреннән килә, Африка илләреннән килә, төрле икенче илләреннән килә,
Кавказ өлкәләрдән килә. Унда улардың кемдер Шафия мазхабыдан, кемдер Хамбали мазхабыдан, кемдер Малике мазхабыдан. Әмма нимә кылгандар, улар мазхабтарын онытмайлар, диндәрен ташламайлар. Укыгандар, бунда проблема юк. Әмма кем гәлер көсләп, уларды безнең мазхабка күсерү дә мөмкинчелек килеп чыкмай унда итә. Улардың без беләбез, дингә хыянат юк, әмма һәр бер кеше үзенең яшәгән урындагы гореф-гадәтен, дин менән бәйле берәй ниндәй сарагын, әдәбен ул ташлагыга килмәй. Менә мәсәлән, безнең якта йома сайын эсәләр, эсер кирәк, кемдер килеп, йома сайы дөрес түгел, эсмәгез дисә, безгә кыен була, кыен була әлбәттә. Һәм дә төрле уны шуна никах. Никах ул безнең кебек икенче илләрдә үтмәй. Әмма шул ук осракта без күрәбез, имамга килеп, имамны сакырып, шул ук көндә Кайна килиннә бал ауыз итергә бирә, телең татлы булган бал кебек май бирәләр. Ул бит менә матур яллар, ул дин дә дип әйтерлек түгел. Нушылык осракта диндән сыгарып, халыктан сыгару, дин уны сыгаруды күз оңында тотмай, һәм дә без дә уны бик нык кадерләйбез, һәм дә йөрәктән сыгаргыбыз килмәй. Шуның һымакта аңлар кирәк, икенче килгән гарәпте яки Африкадан килгән берәй кешене, уның да үзенең мазхабы бар. Ул да үзенең мазхабын калдырырга теләге юк. Шуның өчен бездә төп бәйләгән әйбер ул безнең Алла Тәгаләгә ышану. Ул бер якка кыблага юнәлеп намаз кылу, йомага кылу, зикрдә кемдер алдан әйтен, артыннан әйтен, әмма иң мөһиме ул әйтен. Алла Тәгаләне зикр итен һәм дә бердәмлек. Бүген көндә мин бул проблема сын әйткәндә, кемдер проблемага күрә, мин уйлыйм, буны проблема сагыра кирәкмәй. Сөнки буны, мәсәлән, мин укыганда Әл-Азһар университетында, онда без бөтенләй 4 мазхабты бер юлы укыныйк. Был ниндидер бер плюрализм идеялары менән һугаралар укусларды. Сөнки без аңларга тиешбез. Безнең дәлил, безнең нигез ошо мазхабта. Әмма икенче кешеләрнең дә дәлилләрен, уларның фикерләрен аңлай белергә тиешбез. Һәм уларга да ихтирам менән карарга тиеш. Улар да бит нигезләнәләр Коранга һәм пәйгамбәрбезнең сөннәтенә һәм үзләренең безнең мөхтәрәм галимдарга. Айнур хәзрәт, сезгә зур рәхмәт. Менә бу әңгәмәдә мәгърифи хавафызга бер җан ирдегез. Әлбәттә, мәзхәпләр мәсьәләсенә дә кагылдык, ләкин мәзхәпләр турында сүз алып бару ул бөек галимнар, муҗтаһидларның генә хукукы бар, хакы бар, аның турында сүз алып барырга. Ә шулай да мәзхәп дигән төшенчә ул тарих төпкенләреннән килгән төшенчә мәзхәпләрне милләтләр 100 еллаган, 1000 еллаган буенча еллар 100 мең меңәр ел буе өйрәнәләр. Һәм икенче мәзхәпнең алымнарына өйрәнү, аңа керү мөмкин дә түгел һәм әлбәттә кирәк дә түгел. Һәр мәзхәп үз юлында матур итеп Алга бара шәшәк аталар барсы да хакыйкый, ләкин бер мәзхәптәге шәкелләр икенче мәзхәпкә бик күшүне алымнарны әһли ислам галимнәре без тәкъдим итмиләр ахырсы. Без бер мөфтий миңа кәңәш итте. Әйе. Элек вакытта элегрәк бер әйтеп тормайым, бер регионда тине икенче традицион булмаган икенче мәзхәпте керетеп маташтылар күз менән ди. Әйе. Укытып сыгардылар, күп кенә китаптар сыгардылар, бастылар, укыттылар шул мазхабка ситерләргә йөртеп. Әмма ниндидер вакыт үткәс, табигый рәвештә кире халык үзенең туган ханафи мазхабына кайтты ди. Әйе, бу туры фикер. Әйе, ул ни өчен? Чөнки буның бул халыктың китаптары, фикерләре әдәбияты, мәдәнияты был мазхабка нигезләнеп, ул ныгынган. Уны кемдер күз менән үзгәртеп сыгарам тиһәлә килеп сыкмаясак, был шул ук осракта халык әдрәк кенә аңлап, уның уйлау фикере күтәрелеп, архивтарга мөрәҗәгать итәләр, менә безнең библиотекалар, архивтар, кул язмаларга, ул кире күрәсәк, чөнки безнең үзебез аңлап йетмәгән сакта ла, үзебезнең элекке тамырларыбыз менән бәйләнешебез аңламакта нык күсле. Ул безне барыбер элекке тамырга тартасак. Әйтәләр, күпме генә бүрене ашатмаһаң да барыбер урманга карай. Шуның һәм
бидек менен генә ашатмагандар, эсермегәндәр, бит барыбыз ата-бабаларыбыз. Димәк, без үз илебездә, үз җиребездә, үз үебездә яшибез. Димәк, үз үебездә, үз күебез. Дөрес. Айнур хәзрәт, сезгә без шарифият, кадр-хөрмәт. Аллаһ сезгә тагы да гали дәрәҗәләр бирсен. Сабырлык һәм түземлек сезгә бирсен. Вазифагыз бик җаваплы һәм гадәттән тыш авыр. Ләкин без бу шәрәфле айларның султаны Рамазан аенда яшибез. Халкыбызга, мөселманнарга хәер дугаларыгызны, насихатларыгызны җиткерсәгезче. Кадерле достар, дин кардәшләр, Рамазан айы ул сынлап та бик бөек ай һәм дә бик зур форсат. Үзебезнең беренче көндән алып адагына теклем булайдың эске табигатыбызды үзгәртергә тиешбез. Без бул мәктәпкә кирип яхшырак булып чыгарга тиешбез. Без гылымлырак һәм дә яныбыз холыктарыбыз, әхлактарыбыз тагыла күркәмләшергә тиеш. Шуның өчен бул яһәттән бик зур эш алып бары кирәк. Һәм дә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валиллаһи гутақау миннән нәри фи кулли лейлә". Аллаһ Тәгалә алдында яһәннәмнән кутылусы кешеләр буласак һәр бер төндә ди. Шуның өчен төндәребезне калдырмаек. Һәм дә бул вакытта дуалар кабул булган сакта үзебез өчен, якындарыбыз өчен, күршеләребез өчен, милләтебез өчен дуаларыбызны яллемәек, кардәшләр. Рәхмәт сезгә. Газиз тамашачылар, нак Айнур хәзрәтләре әйткәнчә, бу мөбарәк айда, мөкаддәс Рамазаныбызда, сез туганнар, кардәшләр, әгәр дә сезнең хәлегезне килеп белмәсәләр, сез үзегез барып белегез. Әгәр дә бу көннәрдә сезгә бүләк китермәсәләр, үзегез алып барып бирегез, дигән хәдис шәрифенә таянып, әнә шулай. Аллаһның әмере «Удхулу фис-силми кафәтә» именлеккә берләшеп кавышыйк. Әнә шулай, бер булып, тере булып, гамәлдә һәм фикердә бер булып яшик. Сүнмәсен һәм сүрелмәсен, үзебез кабызган мөхәббәт дип дуалар кылмактабыз.